Жырлар жырың булса, моңнар булса, күңелләрдә яши матурлык, яңгырасын җырлар сәхнәләрдә, җыр яшәсә, яши матурлык дип без киләсе программабызны башлыйбыз. Бүген бездә кунакта Татарстанның һәм Башкортстанның йолдызы, популяр җырчы Эльмира Сөләйманова. Хәерле кич, Эльмира. Хәерле кич. Менә инде безнең беренче сорау, традицион дип әйтсәк тә була инде, кайсы якларда сез инде тумышыгыз белән кайда тудыгыз? Башкортстандамы, Татарстандамы? Рәхмәт. Хәерле кич барыгызга да, кадерле тамашачылар. Үзем инде Ярчаллыда тудым, анда яшим, гаиләм шунда, эшлим Казанда. Бүгенге көндә гастрольләрдә Башкортстанда. Иштебәктә мин. Яра. Менә сез инде җырчы булып китү үзегезнең бәләкәчтән хыялыгызмы, бәләкәйдән хыялландыгызмы? Гаиләгездә сезнең җырчылар бармы? Әнигез, әтигез, туганнарыгыз башка? Ничек сез сәхнәгә менеп киттегезме? Мен әйтеп караганда сезнең менә инде үзенчәлекле тавыш кемгә ошагансыз? Минем гаиләдә инде без әни белән генә үстек, ләкин әти ягыннан әти бик яхшы баянчы. Аларның гаиләсе дә җырчылар, әни дә бик матур җырлый. Әни, әби, менә шуннан килгәндер инде ул тавыш. Бәләкәйдән үк һәрбер бала бит инде җырчы буласы килә, менә соңгы арада анысы сизелә. Музыка мәктәбен бетердем, мәктәп белән бергә. Аннан соң киттем Казанга, институтка керә алмадым, чөнки пианино, фортепиано дигән әйберне белмим мин. Баян классын бетердем. Баян анда бер кирәкми иде ул вакытта. Шуңа күрә керә алмагач, кире кайтып киттем Чаллыга. Чаллыда инде минем әнинең сеңлесе һөнәр училищесын бетергәч, бик яхшы повар булып киткән иде. Мин әйтәм, ярар, поварга булса да керим инде, октябрь айы экзаменнар биткән, бер кая керә алмыйсың. Ләкин беренче анда һөнәри училищесында бары тик кассирга гына калган иде. Бер урын һәм бер таләп диделәр инде, условие куйдылар миңа, аттестатыңда бер эшләгә булмасын дип. Ә мин 4 эшләгә генә укыйдым. Аллага шөкер дип, миңа шунысы белән бик повезло тормышта. Кердем, 3 ел укыдым. Аннары 10 ел Кибеттә кассир булып эшләдем. Аннары старший кассир булып эшләдем. Менә 10 ел минем стажым бар. Кибет өлкәсендә, сәүдә өлкәсендә. Ләкин инде җырны туктатмадым. 11-нче сыйныфны бетергәч, училищены бетергәч мин Кибеттә дә эшләдем, кичкә концертлар белән чыгып китә идек. Менә мәрхүм хәзер Ринат абый Габайдуллин, композитор, Сердәш ансамбле. Безнең Чаллыда бик популяр ансамбль бар иде. Анда Резида Шарафиевалар, Равил Галиевлар чыктылар. Менә Ришат Шәйхетдиновлар. Шунда без Ришат Шәйхетдиновлар белән эшләдек 2 ел. Аннан соң инде мине Дәниф Шәрәфетдинов, Хәния Фәрхинең группасында эшләп чыкты ул. Һәм үзе инде диңгезгә киттем дип, әйдә минем белән эшләргә хәзер үзем җырчы булам, аерым концертлар куям дип. Хәния ападан рөхсәт алып китте ул. Дәниф белән дә 2 ел эшләдем. Аннан соң Йолдызлар фабрикасы турында ишеттем. Барс медиа компаниясы ясаганны. Шунда үтәрмен, үтмәмен дип мин бармын дигәнем. Дәниф җилкәдән алып, әйдә алып китәбез дип мине ырша-ырша, сүгә-сүгә бәреп нитеп китерде. Куркап, күрсәгез минем анда куркуымны, калтырап төшүмне. Анда бит инде йолдызлар утыра, анда кем генә утырмый, мин теге кем инде. Бөтенесе кебек одинаковый бала. Шунда килеп, шунда уздым. Менә шалтыраталар бер айдан, Эльмира, син 3-нче турга эләктең, Эльмира, син бер айдан 2-нче турга эләктең, син нәрсәле предфинал, финал, полуфинал, менә шундай берләргә эләгеп, финалга эләктем. Син менә 2005 ел иде ул, татар җырында финалист кебек катнашарсың. Казанда, беренче татар җырында мин просто финалист кебек кенә булдым. Анда бит инде баштан татар җыры 2 көн бара иде. Баштан яшьләр кем инде уза, аннан соң 2нче көнгә вручениелар белән безнең йолдызлар, легендалар. Мин инде беренче көн, миңа бит инде зур бәхет, зур шатлык, шундый вакыйга
Анда эләгүемә бит инде акчасыз, атасыз, укусыз, бер нәрсәсез, бер кешесез. Менә Барс медиага зур рәхмәт, алар чыгардылар, кеше иттеләр Дәнифкә инде. Миңа рәхмәт, Дәниф мине алып бармаган булса, мин шунда кибеттә утырыр идем. Дәниф Шәрәфетдинов. Итеп йөрүче инде. Дәниф Шәрәфетдинов, шунларга зур рәхмәт. Һәм аннан соң контрактка кул әле куймаган идем. Бәбигә уздым. 6-нчы елда кызым туды, Диана. 2 балам бар, Диана, Артем. Ник урыс исемнәре. Алар урыс дибезме дияр, ирем урыс. Шуңа күрә теге Саша Машалар булмасын өчен дә мин уртача бер нормальный кеше коша торган исемнәр коша. Иптәшегез булай сәнгать кешесе юкмы? Юк, иптәшем минем Таттелекомда эшли. Юк, начальник отдела булып. Нитми. Жыр буенча медведь на ухо наступил диләр бит. 0, абсолютно. Аңлый. Аңламый. Аңламый, рәхәт. Вот миңа повезло. Аңламый, бер сүз аңламый. Үзенә кирәккәндә аңлый, подружкалар килә дә, дус кызларым чәй эчеп утырганда, икенче көн нәрсә мине сөйләдегезме, шәйләдегезме дип әйтеп куя ул. Аңлый, 20 ел яшәп. Менә Илмира, сезнең бит инде үзенчәлекле тавыш, менә халык тыңлый да сезне. О, Илмираның аның бит үзенчәлекле ниндидер икенче тавыш диләр, бит. Шулай булуга карамастан, менә хәзерге заманда артистлар күбәйдеме, ничектер концертларда халык бик или телевизордан карау җитә микән, белмим. Нәрсәдән дип уйлыйсыз менә? Югыйсә халык ярата бит, тыңлый сезне. Ничектер авырая бара. Шулай бит. Бу елны менә 1 ел элек без Аллага шөкер ярты зал, тулы зал, ярты зал, тулы зал. Менә бу елны инде берничә отменалар булды. Концертлар күп. Өсле концерт. Ул мескен халык 10 меңлек зарплатасын кая куйсын ул. То ли баласын ашатсын, то ли хәер бит-битебездә кредит бит инде, то ли кредитны түләсен, то ли менә бу яраткан җырчысына барысынмы? Тегесе дә ошый бит, монысы да ошый. Выбор кирәк. Ул халык кемгә генә ярылсын? Артистлар көннән көн күбәя. Җырлый беләсеңме, юкмы? Хәзер халык аңлый, кем үзе җырлый, кем үзе җырламый. Ләкин соңгы вакытта минем фикерем, халыкка синең тере тавышың җырлау кирәкми. Ярты халык, ярты артист фонограммага кычкырып сикереп йөри. Аны халык аңламый дип әйтим инде. Или халыкка җырчы кирәкме менә җырлары кирәк. Радиода ничек ишетелә? Бывает менә шундай бер җырчы радиодан тыңлап ишетәсең бит аның җырын. Монда чыга да, балам, син лучше фонограммага җырласаң, кеше куркытып йөрмәсәң, әйбәтрәк булыр иделәр. Концертлар күп. Һәм инде бөтен концертны хәер төшереп алалар да телевидениегә куялар. Хәзер халык телевизор каршысына утырып, менә шушы концертны карый ала. Ләкин телевизорда концерт һәм сәхнәдә концерт бер төрле. Съемка булганда үзеңне бүтәнчә тотасың. Монда бит син халык яна барып утырасың да. Әллә ни ситуациялар була анда. Концерт тере тавышка менә тере концертны карау һәм телевизордан бик каты аерылып тора. Менә безнең бакалар тамашачысы менә бит инде авыллардан күбрәк йөриләр концертларга, менә җырга авыллардан киләләр. Телевизорда карау икенче төрле инде барып күрик әле дип киләләр менә безнең төрле артистларыбызны дип. Менә ул бит инде аларны беркем дә этәреп җибәрмәй концертка, үзләре яратып киләләр менә. Андый халыкларда эшләү бит инде рәхәт. Үзеңә күңелеңне биреп, җырлыйсың, сорауларда бирәсең. Бирәм. Алар белән үземне алып беләм дә, бүләкләремне дә алып киләм. Таратам, балалар белән дә җырлыйбыз, бибез. Бакалы халкы бик тырыш халык, бик гади халык. Алар баштан ялып торалар микән соң бер-берсенә. Бу бөтен җирдә улай бер бар. Аннан соң концерт биткәндә 3 сәгатьлек концерт куябыз, әйме. Сикерә биргә дә могыталар. Менә шундый халык. Бакалы халкы менә мондый халык. Зур рәхмәт. Менә инде киләчәк безнең инде шушы уңайдан форсаланып дисәк тә инде безнең инде менә телевизор карыйлар, өлкән яшьтәге кешеләр барсы да Бакалы районында, барсы да бәләкәй дә, турысы да теләкләрегез безнең тамашачыга, Бакалы халкына, кемнәрдер, бәлки бүгенге көннәрдә юбилейлары барадыр, туган көннәре. Шундый максат менә нәрсәләр әйтер идегез үзегезнең күңелегездән? Бакалы тамашачысына мин инде беренчедән иң изге теләкләремне юллыйсым килә. Ходай сезне исәнлектән айырмасын.
кырышта исәнлек булсын, аяк кулларыгыз сызлаусыз булсын, утларыгыз янып торсын, газларыгыз сүнмәсен, концертларга йөрергә акчагыз булсын, бай булыгыз туганнар. Балалар сезне ылыгайгач инде кулларында гына күтәреп йөртсеннәр иде. Амин илаһим, шулай булсын. Без сезне бик яратабыз, Бакалы халкы. Менә шундый супер. Инде кемнәрнең туган көннәре, юбилейлары, туган көннәрегез белән сезне чын күңелдән котлыйбыз. Ходай исәнлектән аермасын, ярдәменнән ташламасын. Яраткан эшегез булсын, яраткан кешегез булсын. Яраткан дусларыгыз, туганнарыгыз, балаларыгыз исән булсын. Хөрмәтле дуслар, бүген бездә инде кунакта үзебезнең Татарстан Башкортстанның йылдызы, популяр җырчы Эльмира Сөләйманова булды кунакта. Зур рәхмәт сезгә, Эльмира. Киләчәктә тагы сезгә югары иҗади уңышлар, тамашачы тулы заллар булсын дигән теләктә калабыз. Тагы да әле күрешербез сезнең белән. Алла бит. Алла рәхмәт. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз.